Алдагы котлау хатын без Усть-Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең матур туган көннәрен игезәкләр Сайфетдинов Наил Рәшитович һәм Бульхиева Резида Рәшитовна каршылыйлар. Аларны ихластан бу матур туган көннәре белән хатыны Венера, улы Рамил, тормыш иптәше Шамил, улы Айрат, кайнанасы Майра Ильясовна, кайнапалары Җәмилә, тормыш иптәше Исхак, балалары Ришат, Илхам гаиләләре белән, Камилә, улы Рафаэль гаиләсе белән, кызы Гүзәлия, Нурҗихан, тормыш иптәше Александр, уллары Марат һәм Наил гаиләләре белән котлыйлар. Якын кешеләребезнең сөйләве буенча, гаиләдә игезәк сыңарлары дөньяга туу олы бер бәхет булган. Бердән 2 бала алып кайткан ул чак әниләре. Игезәкләр булсалар да, Резида белән Наил икесе 2 төрле булып үскәннәр. Аларның икесенең дә төрле холкы булган. Тик барыбер алар арасында ниндидер аңлатып та бетерелмәслек аеруча җылы бәйләнеш калган. Шөкер Аллага, тулы гаиләләр барлыкка китереп, тирә-юньдә абруй казанып, матур гомер кичерәләр. Якыннарыбыз безнең, рөхсәт итегез сезне икегезгә бер булган матур туган көнегез белән котларга. Ихластан исәнлек, саулык, җан тынычлыгы һәм гаилә иминлеге телибез. Икегезгә бер туган көн, бер бәйрәм каршылыйсыз. Икегезгә бу дөньяны бер кайчан тарсынмысыз. Шаулап тора тормышыгыз, гаиләләрегез күркәм. Кирәкми адәмнәргә ул бәхет дигәне бүтән. Бер туган апа-абыйлар сезгә карап шатлана. Дус туганнар үз итәләр, хәтта шит ят сыклана. Гомерләрегез сезнеке кояштай озын булсын. Сезгә ошап игезәкләр оныкларыгыз тусын. Котлы булсын, матур булсын сезнең юбилеегыз. Бәйрәмегездә бездән шушы җырны кабул итегез. Хөрмәтле Наил Рәшитович һәм Резида Рәшитовна, якыннарыгыз гаиләләре белән юллаган бу матур теләкләргә өстисе дә ни дә калмаган. Бәхетле булып, алда да матур гомер итегез. Күркәм 2 бишлеле 55 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Әшираттагы җыр бары сезнең өчен яңгырый.